кешеләр кайчандыр, чөнки менә миңа шушы 63 яшь гомердә 47 ел эшләгәнмен мин. Башта Совет дәүләтеннән, аннан соң үзебезнең ирекле дәүләттә, мөстәкыйль дәүләттә 47 ел дәвамында мин 6 җирдә эшләгәнмен. Берсендә дә һәрберсенә чакырып китергәннәр, Аллага шөкер. Эштән киткәндәге икенче елда чакырып баралар. Пенсия киткәндә генә мин чакырып, сиңа җитте дип әйттеләр. Монысы да үз ихтыярым белән түгел, тегесе үз ихтыярым белән түгел. Аллага шөкер. Олы гаиләдә туып, шайтыр оқыш шәккә җиткәндә Аллаһка Тәгаләгә зур рәхмәт, әткәйгә зур рәхмәт. Ну, шушы 6 җирдә эшләгән эшләремнең иң нык күңелдә калганы барлык шушы Казанлыклар 4 көн яшәсәм дә. Күрәсең, картаеп беткәч килсәм дә, шушында монда эшләү өчен әзерлек булган, тегеләр этаплары булган. Инде өчен 5 ел радиода эшләдем, үзебездә инде. Ул редакторда, ул дикторда, ул организаторда. Аннан соң Язучылар берлегенә керүгә моңа барыбер этап булган. Язучылар берлегенә килергә этап булган, мөгаен әдәбиятны ярату. Минем грамматика буенча, татар теле буенча белемем 8 класс. Аннан соң 9-да, 10-да, 11-дә укытмадылар. Икенчедә интуитивно гына бара торган әйбер. Ну, менә Язучылар берлегенә килгәч, мин үзем мәҗбүр иттем ныклап өйрәнергә татар әдәбиятын, татар грамматикасын шул вакытта. Монда килгәч, сез минем укытучыларым булдыгыз, барыгыз да. Казанлыкларда. Мин сездән барыгыздан да күп әйбергә өйрәндем. Хәтта менә безнең кызыбыз килмәгән. Әле мин аннан бүген дә ул кызга бик күңеллегән. Телефоннан чыгып ашырга, ничек сүндерергә өйрәнәм бит. Шуңа күрә Еленага күп әйберләр өйрәндем. Лилия кереп әйтә инде, монда телдә эшләтергә түгел. Мен әйтәм, монда бит телләр башкача карый инде. Но барыбер дә бөтен эшләрдә өйрәндем. Акыйф белән без күпме бергә эшләдек, 1 ел эшләдек. Әдәбиятка, шун иҗатка Камил Абзалдан, Рөстәм Галимнан, Равил Фәйзуллиннан, Батуллалардан өйрәндем. Шуңа күрә без яхшы кешеләр белән яшәргә туры килде. Шушы ике вакыйганы да берләштереп, бик тыйнак кына әйттереп әзерләдек. Тыйнак кына сөйләшеп утырырлык кына әйтеп, шуңа күрә әзрәк ашап эчеп тә, кәефне күтәреп тә ял итик. Бүген нәгъмәшкә бармасак, безгә кем дә әйтмибез. Очрашулар дип әйтәләбез. Сүндереп килдек. Матурлап әйттереп утырсак. Килгәнлеге өчен 100% килгән өчен зур рәхмәт. Теге кыз бала да килде дип уйлыйм. Бүтән кабатламас өчен инде бергә булган вакытлар өчен зур рәхмәт. Эш вакытында төрле вакыт булды. Зинһар миңа гафу итегез, кичерегез. Ул шушы көннән онытылсын ди, ул менә теге вакытта шулай дип әйткән, бу вакытта болай дип әйткән иде. Минем мәсәләм тегендә куйган иде, андый әмерләр булмасын иде. Минем мәсәләм үземдә, сезнең турында барыгыз турында да фақат яхшы фикердә генә калам, хәтердә. Менә 47 ел эшләдем дидем, алар барса радионы исәпләгәндәге җитәкче рольләре. Мин беркемгә дә язып та, язмайча да договор биргән булмаган икән. Шул ук вакытта рәхмәт тә әйтмәдем, мин язып та, итеп тә. Ләкин кемнәргәдер медальләр, кемнәргәдер исемнәр язырга туры килде вакытта салынды. Бергә эшләгән вакытта. Ул милициядә ел яшәгән вакытта инде һәрбер звание өчен язырга туры килә. Хәтта 13 ел милициядә эшләп бер кешеләрнең бер протоколда төзелмәгән икән, бер тапкыр. Штраф салырга минем вәкаләтем бар. Мин алар берсе дә кул куймаган, Аллаһка саклаган. Мондый бу яктан караганда рәҗетләгән. Мөгаен рәҗетүм шул инде ишектә килеп кергәч әзрәк холыксызлыгым булган иде. Шуңа күрә кичерегез сезне. Әгәр дә мөмкин булса, әйдәгез шушы мәҗлесне, уртак мәҗлесне башлап җибәрик. Ризыкларны салсак та салыйк инде башта. Чәкештырып куйыйк та.